Әдәбиятны, шигырьне яратса да, шигырь жанлы була алмый. Бүген бириге чынлап та матур әдәбиятны, шигъриятны сөйгән һәм үз йөрәге аша үткәргән кешеләр җыелган. Чөнки шигърият йөрәктә була күңел түрендә. Туган илен, аның халкын яраткан милләт язмышы, аның тарихы һәм киләчәге өчен җаваплылык тоеп йөргән кеше генә татар шигырьләре белән кызыксына. Ул дөньяны матурлап, күңел күзе белән күрә. Апрель айында бөтен татар дөньясында шигърият бәйрәмнәре уздырыла. Ул 26 апрель көнне Бөек Тукайыбызның туган көне белән бәйле. 15 ел рәттән бездә бәйрәмне шушы датага туры китерә идек. Елдан-ел татар шигъриятенә кызыксыну азайганын күреп, һәм аеруча яшь буынны мәдәниятның бу төренә якынайту нияте белән, иң мөһиме, Ипазимбан Ашык акционерлар җәмгыяте иганәчебез булганга, бәйрәмне 2нче ел рәттән Казаннан шагыйрьләр чакырып, бәйге рәвешендә уздырабыз. Апрель ахырында Казанның үзендә әдәби чаралар бик күп уздырылганлыктан, бу елны үзебездәге бәйрәмне 13 апрельгә билгеләдек. Бу эшебезне без нәтиҗәле уңыш бирде. Безгә мәркәзебездән олуг кунак килде. Татарстанның халык шагыйре, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Роберт Мәгалим улы Миңнуллин. Аны мөһим дәүләт эшләреннән азат итеп җибәргән өчен Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Мөхәммәд Фәрит Хайрулловичка олуг рәхмәтләребезне белдерәбез. Без бүген шигърият бәйрәменә җыелдык һәм шигырь дөньясына сәяхәт итәрбез. Безнең өлкәдә мондый бәйге 2нче тапкыр уздырыла. Аны Самар өлкәсе Туган тел җәмгыяте оештырды. Рөхсәт итегез, дуслар, шигърият бәйрәмен ачык санарга. Рәхмәтләп, сүзенең башында зур рәхмәтләребез Роберт абай Миңнуллинга Казаннан озын юлны кыска итеп килгән өчен зур рәхмәтләрне белдерәбез. Шулай рәхмәтләр белдерәбез Махмутовларның гаиләсенә, Альбина Туташка да, Альбина ханымга да, Фархат әфәндигә дә, чөнки аларның гаиләләре, тулысынча үзләре дә, балалары да шул чараны хәзерләүдә катнашканнар өчен. Сезгә телим бу безнең кичәбездән зур канәгать булып калуыгызны, сезгә безнең балаларыбыз укыган шигырьләр күңелегезгә ятсын, ошасын, шатлык китерсен, балаларыбызга шул шигырьләрне сөйләгәндә зур уңышлар һәм яхшы призлар аларга өмет итеп торулары өчен тоже рәхмәт. Аларның өметләре дөньяга арашыр дип без дә өмет итәбез үзебезчә. Зур рәхмәт сезгә барыгызга. Матур ил ул менән туган. Dünyada en matur til ulumdan tugan tilim. Balam deyip tugan tilde Indoşanına atken Annem deyip ankeme min tugan tilde etten. İnilgi verim nemin tugan tilden vatam. Şuna göre tugan tilde de hürmetliğimi yaratam. Pat küpere çıktı, güregesinin dimatu. Şimdi sizlerine işitkeç, inne çaptı batır. Kaytu belen en iyi dedi. Aytele şunu mina, salavatının küpere çıktı. Mineke kaçan çıkar. Maktana bil kükeregine kulun kuyur. Ferit, benim sabızgım var, seneke yok. Ayda tağın üstüşüne uzun suğup. Ferit, benim şarlarım var, seneke yok. Düzmi Ferit cevap verir, hem şula yok. Senin bitikelen de var, amineke yok. Babamın bargamını sıydırgan o barmağını Uyni babam sızdarıp barabazını uzdarıp Жарлы kaçak özede betkali beznede Yumartlığı yüzünde çayanlığı közünde Garmunsuzga kaladı oynasın her baladı Unutmak istik şunu bu babamın garmonu Minanını sakladım yok atmadım Indi sizga çöraddi Garmun bulur mi razdi
Babam sözün ne çıktı? Taşlamabız biz çitke. Garmunu da, mağını da biz kelese bu anga tapşırır biz iterip. Babam tıslık iterip. Ağırtırdım tüzünü. Bire olsa tüzmesi de yarı özüm tüzümde. İyisiz anam. Ama minde birevinin de işi yok. Kışkırıp bir yılar idim. Yanında bir kişi yok. Şu bir tepiyim tüzümünü ağırtırgan tipinde. Bir kim korap tırmağında yılaptırman bitinde. Kaç galim bulup jitter bu. Yıkla oğlum, yon gözün yıldızım. Güçten yokun kaladı, yıkla bütün gündüzün. Duralar gırlep, birisi ebi, birisi babuşka, birisi ıyık, birisi çulok beylep. İkisi de eşke bir kısta, duslar da büyük. Pirog pişken künne, ebini deşip suyli babuşka. Beliş salgan künne, padruşkını. Deşmik olmaya bir belişken. Bilgen sözün Rusça, bilmegenin üst dilinde ebi sukalı. Babuşka anlagan kuk anı, başın sülki, kuzun kıskalı. Ebi kilse, ulda kilgen bula. Bilmeseden yakılgenin, kugarşın kuk gırli şulay, uzdıralar alar künlerin. Koytığız kışkaylar, koytığız indi kışkaylar, sağındı közügізне, koytırlar deyip, zenger көктен almıybız közübізне, koynar kite zırılıp, zenger yaz kitəsizne, özügізde şuraşını, kızdan o kitəsizmi? Tuğan yakının bizegesiz, tuğan yakının janısız, tuğan yakka siz bir kirek, unutmağız anısız. Yarı yerle gitken şakta, bütünleye gitmişsiz. Yaz bu yılda bigirek güzel, tiksiz gine jitmişsiz. Ana onlar medal vergenler, alar bit korkalı bulmagan, razvedkaga yergenler. Min saklanıp karayım ana, vahadir biznem babay, emme üzebik az süzle, maktanmay berde alay. Ana ördek betkeleri bilen, sen yalgız. Özün barasın, sinkilleşip onun bəkitinden, mınsugına azatıp kalasın. Kayda senin balaların, arslan kök batır ulların. Kamışlı ağlından 5. Atlas okuşusu. Güller bakşasında Məcid Gafuri sizleri. Bir gün şulay güller bakşasında çiçeklerini kıldım tamaşa. Kuşisleri bilen can şaplana, nurlarından gözler kamaşa. Nefis tislerine, boylarına hayran kalıp kızılıp karadım. Ey çiçekler, sizge kimler dostlar, kimler düşmanlar deyip sıradım. Koya, Allah şunda canlandılar. Nurlar şaşıp şım kıldılar. Ekringine isken jil arkalı mena mınday cevap berdiler. Kimler işli, kimler jirler kazı, kimler bizge sular sibeler, kimler şeşek kebek saf ko'ngilli, şular bizge dostlar dediler. Kimler qora işli, tar ko'ngilli, kimler şinishke qo'l bermaylar, kimler kelib bizni haqsiz ize, şular bizge düşman dediler. Şeşeklerinin şu cevapların alğaç, dürüst dedim alarga. Işsiz kişilerinin haqları yok, sizni düşlerine kadarga. Ko'ngilli iş, matur turmuş bilen, yıl ardından yıllar ağırlar. Şen yigit bilen, şen kızlar, sizni düşlerine kadarlar. Dengiz matur, sözde yok, mınday dengiz bizde yok. Lakin tigi yarına, yüzüp de шығып bulmayı. Hayırlı gün, min Gazovda Merqamış avağından. Hayırlı gün, min Gazovda Merqamış avağından. Bizning avazda tanılgan şair Enver Davudov tuğan. Аңа 21 Mart'ta 95 yaş bulur idi. O bir көп temalarga şiirler һәм поэмалар yazgan. Мен 5-нче класс укучысы булсам да, миңа аның күзләренә карап өлгерә алмыйм дигән шигыре бик ошады.
минем сезгә дә шушы шигырьне укып китәсем килә. Күзләреңә карап өлгерә алмыйм. Түбән төшә минем күзләрем. Нәрсә генә дип башласам да, тел ишендә кала сүзләрем. Ялта да, дулкынландыра да мине зәңгәр күзле яшьлегең. Сизәсеңме? Менә хәзер дә бит карашымны оялып яшердем. Тик яңгырамас инде йөрәгемнән. Син дә, тирәкләр дә көткән авазлар. Мин аларны ерак калдырдым шул. Тыңладылар башка агачлар. Ләкин моңсуланма, алар яңгырар сиңа. Башка бер саф, дәртле йөрәктән. Ишетәсеңме? Нинди өмет белән шыбырдылар әнә тирәкләр. Ә мин сиңа карап уйлыйм матурлыгын, шаулап үткән 30 елның көзнең кызгылт хәтвәсендә тоям, йомшаклыгын язгы җылының. Роберт Миннулин. Асыл сүзләреңне туган телем, биреп торчы миңа азга гына. Бөтенләйгә түгел, вакытлыча, тик җитәрлек гомер азагыма. Синнән алган һәрбер сүзеңне мин күз карасы төсле саклар идем. Ул сүзләрнең затлыларын сайлап, дуга итеп кенә ятлар идем. Ул сүзләрне җырга әйләндергәч, мин кайтарып сиңа бирәчәкмен. Исраф булмас ул сүзләрең миндә, җыры булыр алар киләчәкнең. Әйтә алмыйм әле ул җырлардан, аз булса да дөнья үзгәрерме? Тик югалтмам туган телем, синнән алып торган асыл сүзләремне. Туган телем. И туган тел күкрәгемдә тибрәнгән тәүге сүзем. Алда әле һаман керәшләр, бирешмә, әй бул түзем. Юлларында нинди генә җил давыллар күрмәдең. Муабит тамугына да түздең бит син, үлмәдең. Күпме таландың, тапталдың, утлы мәхшәрдә калып. Бирешмәдең, бәреп чыктың, таш диварларны ярып. Һәм балкыттан бар дөньяга батырларның изләрен, йөрәк каны белән язган сынғы васыят сүзләрен. Дошманнарга татар исемен пычратырга бирмәдең, факел итеп күтәрдең син каһарманнар йөрәген. Туган телем, биреп торчы миңа азга гына. Бөтенләйгә түгел, вакытлыча, тик җитәрлек гомер азагына. Синнән алган һәрбер сүземне мин күз карасы төсле саклар идем. Ул сүзләрнең затлыларын сайлап, дуга итеп кенә ятлар идем. Ул сүзләрне җырга әйләндергәч, мин кайтарып сиңа бирәчәкмен. Исраф булмас ул сүзләрең миндә, җыры булыр алар киләчәкмен. Әйтә алмыйм әле ул җырлардан, аз булса да дөнья үзгәрерме? Тик югалтмам туган телем, синнән алып торган асыл сүзләремне. Җиңү бәйрәме изге бәйрәм. Яз килә алып дөньяга нур, ян. Яз килә алып иң изге бәйрәм, иң изге бәйрәм. Җиңү бәйрәме, җиңү бәйрәме, кояшлы бәйрәм. Җиңү бәйрәме, күз яшьле бәйрәм. Җиңү безгә җиңел бирелмәде. Күпме каннар, яшьләр түгелде. Ничә миллион кеше корбан булды. Ничә миллион гомер өзелде. Солдат ветераннар бәйрәм итә, орден медальләрен шыңлатып. Хатирәләр яңара, җиңү шатлыгыннан җылатып. Ярты гасыр бәрнеп сызлый, сугыш җәрәхәте, яралар. Газиз балларын көтә һаман, карт аналар, ялгыз аналар. Рәнҗеп ятмасыннар җир куйнында, корбаннарның белип каберен, хөрмәт күрсәтергә онытмыйча, исәннәрнең белип кадерен. Алып караштыргач, сайрап җибәрде җилкенеп, гүя язгы сандугач. Шырмада, әрҗә тартмада, ничә еллар ятса да, онытмаган саф мыннарын, тузан кунып катса да, сугышка китеп югалган картының истәлеге.
Кайдадыр гармун барлыгы, шыкканда истен индим. Һәр бер кышкырт, һәр бер җанвар, бик кызганыч, мискин алар, туган телсез калган җаннар. Кеше яшеннән үк белә иде, бер әбисе барын еракта. Әнисенең туган авылына сөенә-сөенә кайтты кунакка. Әй куанды, карчык, әй кинәнде, тәүге тапкыр күреп оныгын. Әллә ниләр пешереп, әй сыйлады, җыелмады табын көн озын. 12 яшь тулып килгән кызчык, шатлык тулы көләч күзләре. Әнисенең балачагы кебек түм-түгәрәк алсу ескәе. Бабулька дип изгәләнде сабый, карчыкның бер сүзен аңламый. Как плохо, по-вашему не знаю. Плохо, кызым, плохо булмый ни. Кичкә кадәр кайту шатлыгыннан бала әле берни сизмәде. Кичен тынып калды, моңсуланды, кайнар яшькә чумды күзләре. Үзегез сөйләшәсез, көлешәсез, мин утрам тинтәк шикелле. Миңа хәзер тәрҗемә итегез, ник мин белмим туган телемне. Әнием татар минем, әтием татар. Үзегез белгән, үпкәм зур сезгә. Ник миңа өйрәтмәдегез аны? Ник мин белмим хатта бер сүздә? Шатлык изе калды тыныкланып, ниндидер бер якты нур сүнде. Йөрәкләргә әрнүләрен салып, әй үкседе сабый, үкседе. Бу көнгәчә һич уйламый идем кирәклеген туган телемнең, якынлыгын, җанга газизлеген, ансыз яшәү мөмкин түгелен, матурлыгын, аның бөеклеген белгән җаннар ачык сизмиләр. Туган телдән мәхрүм ителгәннәр күз яшьләре белән сөйлиләр. Ләп йөрим шул сәбәпне, иң бәхетле шул сәбәпне. Тик сәбәпне табып булмый, тапмыйча да калып булмый. Әрәм итәм батырлыгым, әрәм ята батырлыгым. Гөмерләр, төн буе улашып якында, иснәнеп йөриләр бүреләр. Күпме кан, күпме яшь ат иде, ялтырый бүренең күзләре. Буртыр, әткәм, әнкәмне теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Матур була, кеше матур шул чакта, башкаларны чакырганда, үзе яккан учакка, ятлар белән танышканда, күзләре җылынганда, шул җылылыкның рәхәтен җаны белән тойганда. Кеше кайчан матур була? Кеше матур шул чакта, ерак дустын очраткачтын, елаганда кочаклап, бәхеткә таба чапканда, күршеңә юл биргәндә. Ил кырында шәшәк атыгыз, күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хаккыгыз. Сездә минем бөтен тойгыларым, сездә минем керсез яшьләрем. Сез үлсәгез, мин дә онытылырмын, яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Мин кабыздым җиргә ялкын итеп, йөрәгем һәм хаклык кушканны. Җырым белән дусны иркәләдем, җырым белән җиңдем дошманны. Алды алмас мине түбән ләззәт, вак тормышның чуар пәрдәсе, шигыремдәге чынлык, ут һәм сөю, яшәвемнең бөтен мәгънәсе. Үлгәндә дә йөрәк туры калыр, шигыремдәге изге ынтыма, бар җырымны илгә багышладым, гомерем дә бирәм халкыма. Җырлап үттем данлы көрәш кырын, җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырым палач балтасына, башны тоткан килеш языла. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Гомерем минем моңлы бер җыр иде, үлемем дә яңгырар җыр булып. Ямсыз була алмый, хатын-кыз чибәр була, шуны күрмәгән ирату, әлбәттә жүләр була. Хатын-кыз ямсыз була алмый, юнсезе булыштыра, кайчакта чибәрләрдә күңелне кырыштыра. Хатын-кыз ямсыз була алмый, күрә белергә кирәк, хатын-кызның күңеленә керә белергә кирәк. Хатын-кыз ямсыз була алмый. Сезнең нәселмесез? Тукайлар изге йоласын үтәргә әзермесез? Якладым соңга кадәрми туган ил гадәтләрен. Кулымны бәйләсәләр дә телемне бәйләтмәдем. Сез балык баласы түгел, сез халык баласы бит.
Киләчәк көнгә Тукайны сез алып барасы бит. Киселде башлар, диделәр. Тиктергә тидертмәдек. Агабыз Тукай йөзенә каралык китертмәдек. Һәр елда бөек Тукайның бәйрәме таңы туса, эндәшә сезгә һәйкәлдән, эндәшә шулай Муса. Әнә, инҗе яшьләр тулган әнкәем, минем әйткән һәрбер сүземә дә гашыйк булып торган әнкәем. Зәңгәр урмандагы юл чатында озатып калдың киткән чагымда. Киттем шулай. Мине көткән әнкәй, өзелеп көтте диләр күршеләр. Бер көн авыл аша үткән бик күп соры шинель кигән кешеләр. Әнием туктаткан да берсен, күрмәдеңме минем улымны дип сораган. Юк шул дигәч, әнкәй барыбер дигән. Бу солдатны өйгә алып кереп, теше кыймак белән сыйлаган. Безнең авыллаша ул елларда солдатлар күп үтеп йөргәннәр. Әнкәемә солдат анасы дип бик яратып исем биргәннәр. Аның саф һәм нурлы карашыннан күп күңелләр җылы алганнар. Әнкәем юл биргән сергеләрен рамисларда саклап барганнар. Саклыйм бу тойгыны, бәлки шуңа бигрәк кыендыр. Мин 10 яшьлек бала вакытымда аның күкрәгенә сыендым. Малайганы, күрке оялы юл, олайлардан әле таза баш. Никольскийдагы бер бүлмәгә керә идем мин көн аралаш. Малайга ул кызык булса җитә, күп кирәкми аңа сихерләр. Муса абый миңа каршы утырып, укыйды көлке шигырьләр. Мин шаркылдыйм, ләки көлү нәрсә. Бераз көлдем, чыктың, оныттың. Юк, башка бер аерым матурлыгын саклап яшим мин бу минутның. Кинәт әйткән җитди сүзеннән, әле күзенең якты нурыннан тойдым шунда. Ышанычлы кеше җитәкләде мине кулымнан. Үтә алам дидем аңа тотынып, яланы каты юллардан, таңда салкын чыклы болыннардан, төнлә шаулап торган урманнан. Зур йөрәкнең тибеше, якын сулыш, бер киртә юк безнең арада. Олы кешене шулай якын тою, ни кадерле кыйммәт балага. Еллар суытмаслык ышаныч белән аның күкрәгенә сыендым. Йөрәгемдә саклыйм бу тойгыны, бәлки шуңа бигрәк кыендыр. Аяк эзе китсә кала тезелеп. Абыйның аксак атлавын жәлләп карап торамын. Ничә тапкыр күрдем инде әниемнең елавын. Абыйны кызганып елый, абыйда юк чакны. Өстәвенә сөйгән кызы башка егеткә чыкты. Абыйым әллә нишләгән, сүгенми, тартмый иде. Кичләрен танцыга йөри, таң атмый кайтмый иде. Ә хәзер өйдә йокламый. Төн буе чыга керә, әнием даны күзләп, төн буе ягүрә. Абый әйтте, ярый әле башлар исән сау калды. Әнә минем якын дустым танк эчендә янды. Зөлфия нәрсә эшләсен минди коллега белән. Исерсә һаман кабатлый. Зөлфиям дип, Зөлфиям, гәрләнеп өстәлгә суга, йодрыкка тыйнап өчен. Кем өчен мин гарип калдым, кем башсызлыгы өчен. Бераз басылгач җыр сузам, кайгылы моңлы көйгә. Абыем кайтканнан бирле күңелсез безнең өйдә. Татар теленә зур хөрмәт белән язылган шигыре. Татар теле. Туган җирең Идел буе, һәр телнең бар туган иле. Туган җирең кебек назлы, җырдай моңлы татар теле. Акыл япкыч бәйләсәләр, эзелеп тора кызлар биле. Кызлар кебек шат чырайлы, ачык йөзле татар теле. Халкың кебек уңган да син,
хезмәттәсең көне-төне, ир-егетләреңдәй дәртле, гайрәтле син, татар теле. Фәннән сине айырса да, гасырларның афәт җиле, аксакаларыңдай олпат, акыллы син, татар теле. Ассалар да, киссәләр дә, үлмәдең син, калдың тере. Шукындырган чагыңда да, шукынмадың, татар теле. Яндың да син, туңдың да син, нишләтмәде язмыш сине. Дөньяда күп нәрсә күрдең, эй мөкаддәс Тукай теле. Төрмәләргә дә яптылар, Җәлил белән бергә сине. Төрмәләрдә дә килмешәк, булмадың син, татар теле. Зинданнарны ярып чыктың, ялкынланып чыктың кире. Хәтта фашист тегермәне тарта алмады анда сине. Эй син батыр татар теле. Кабатланмас үткәннәрең, гасырларның яман шире. Кабатлар сине гасырлар, татар теле, дуслык теле. Туршул чакта, башкаларны чакырганда үзе яккан учакка, ятлар белән танышканда, күзләре җылынганда, шул җылылыкның рәхәтен җанын белән тойганда. Кеше кайчан матур була, кеше матур шул чакта, ерак дусын очраткачтын елаганда кочаклап. Җырлаган чакта җырының моңында өргәндә, бәхеткә таба чапканда, күршеңә юл биргәндә. Кеше кайчан матур була, кеше матур шул мәлдә. Шигырь тыңлаган чагында уйга чума белгәндә, мәхәббәтен сүзсез генә аңлаткан мизгелендә. Бәхет белән сөйләшкәндә, бәхетнең үз телендә. Кеше кайчан матур була, кеше матур шул вакыт. Иле өчен, халкы өчен яшәгәндә җан атып, заманның авырлыгын җилкәсенә алганда, ылыданга ирешеп тә кеше булып калганда. Үрмәләгән иске, калкуга, торып баскан хәрабәдән, көлдән, хөрмәтем зур шуңа халкыма. Булгар иңгән, Казан үсеп чыккан, Казан суы, озак еллар буе дәүләт тоткан төп оясы. Ямиле тауга яшь егет кызлар чыга, кайны яңгыр ашлары, бер яшь егет гармон сыза. Яшь күңелләр ашкына шырлый, уйный, сикерә, көлә, төрле шатлыклы уен һәм кыз алышларда була. Әйдәгез, яңгыр теләргә, яшь балалар йөгерешә, кайсылар кармак сала, һәм кайсы ярдан сикерә. Кайныйдыр аш, бар кара каш, монда дөнья җәннәте, монда барысы да дөрес. Тик күрмәсә ярый әти, монда ят юк, барда мәхрәм, җырлый, укый һәммәсе. Һич кирәк юк башка нәрсә, булган инде һәрнәрсә. Килсә картлык, һич күрекмим, сүнми күңелем, дәртләнәм. Тугрысы, һәр нәрсәдән ләззәт алам, ләззәтләнәм. Тәм бирә бер, ям бирә, бу кайны да зәлпәсе, таш, кымы, камыш һәм төрле хуш чәчкәйсе. Ул матурлык, ул хозурлык, бүтән тауда юк бере. Җәй үтеп, кыш керсә, күңелем минем шунда йөри. Гәртте, еламаска иретте, күлмәк җиңен йыртасымы,
бәйлисе бар йөрәкне. Сугышлардан замана туктап торган арада, яраларны ямаштырып ята идем далада. Кайт дип хатылар килделәр, юллар озын иделәр. Кайттым, бусы алкалары, бусы кабере диделәр. Әгәр тагын килсәләр, сау дип хәбәр бирсәләр, вулканнарга керер идем, шундадыр ул дисәләр. Бирде дөнья кирәкне, еламаска иретте. Кайсыгызның кулы җылы, бәйлисе бар йөрәкне. Син өчен көрәк эшнең июнь айында сиңа сөйләр хәлләр шактый әле. Син күрмәдең җиңү майында. Син күрмәдең әткәй бу көннәрне, рәшткәгә әнкәй сөйләп. Исән кеше кайтыр, безнең генә кайтмас, диде яшькә тиелеп. Авыз тутырып әткәй дия алмыйча, яшьтән ятим калган балалар. Күп әтиләр кайтты, нигә кайтмый минем әти диеп калалар. Анасы, нинди генә тормыш кичермәсен, йөрәгендә гәзиз баласы. Әнкәй, әнкәй, синең күңел җылың, дәва булды һәрбер зарыма. Минем өчен күргән кайгыларың, дәрьяларының сыймас ярына. Бу ескәең күпме еллар буе шатлык нуры күрми интеккән. Мин бәхетсез иттем, әнкәй, сине. Кичерерсең микән, юк микән? Мин үтенәм синнән, кичер мине. Хыялыңа хыянәт итмәдем, канатларым кейде, үтә алмадым язмыш биргән утылы шикләрне. Бик яшисем килә, җаным, тәнем белән сөеп заман сулышын. Эй, сыкланыр идең очышыма, шатландырыр иде уңышым. Ә мин ятам, яраланган бер кет, яшәвемнән хәтта оялам. Була кайчак яшен кебек ярсып, атылырга уйлыйм кыядан. Шундый кыска булып тоела, кишен чәчәк аткан була, ә таңында инде кыела. Мәхәббәт, ул үзе иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта. Тиле яшьлек, ярты гомерен бирә, аның хисе белән янарга. Янган яшьлек, үткән мәхәббәтләр, алар мәңге миндә терелмәс. Күзләрем дә хәзер бер кемгә дә гыйшык үте эзләп текәлмәс. Инде тәүбә иттем ул эшләрдән, азгын күңел күпкә басылды. Ирке шикләнмәгән йөрәгемә башлык итеп куйдым гакылны. Гакыл башлык булган көннән алып, көн-төн елый мескен йөрәгем. Һәр көн ызгыш, һәр көн йөрәгемә гакыл башлык бирә кирәген. Их, син яшьлек, их, син тиле яшьлек, шундый кыска булып тоелдың. Кишен чәчәк аткан булдың, ә таңында инде кыелдың. Язгы сандугачлы яшьлек таңым үтте инде. Онтылдылар бик күп исемнәр. Инде яшьләр хәзер яратсыннар, инде яшьләр хәзер сөйсеннәр. Ә мин үзем бөтенләйгә тәүбә иттем андый эшләрдән. Читтән генә хәзер көлеп йөрим, гыйшык диеп йөргән кешеләрдән. Шулай да әле кызлар, Алла хакы өчен, миннән бераз читтә йөрегез. Я тәүбәне буздырырсыз, гыйшык итеп куеп берегез. Юк шул, гыйшкым хәзер иясенә кире алынмаска бирелгән. Аның рәсмен бер кем, бер вакытта ала алмас минем күңелдән. Йөдәп бетсәм, бу башымны куя алмыйча җанга җылы һичбер төшкә.
Хәсрәт соңра хәсрәт килеп алмаш. Күңелсез уй белән тәмам әйләнсә баш, күзләремдә кибеп тә җитмәгән булса, хәзер генә сыгылып елаган яшь. Шул вакытта мин кулыма китап алам, аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным, тәнем, шуннан гына дәртләремә дәрман табам. Укып барган һәрбер юлым, һәрбер сүзем буладыр минем юл күрсәткече йолдызым. Сөйми башлыйм бу дөньяның ваклыкларын, ачыладыр, нурланадыр күңелем, күзем, җиңелләнәм, мәгъсүмләнәм мин шул чакта. Рәхмәт әйтәм укыганым шул китапка. Ышанычым арта минем үз-үземә, өмет белән карый башлыйм булачакка. Язы киләчәге барлар ничек китсен, ничек югалалсын дөньядан. Язны җуймый кара елларда да, халыкның ул гүзәл гамнәрен, хыялларын, чырлар аша безгә бүгенгегә китереп бәйләде. Тел яшергән тарих кына белә, бар кылганын аның, күргәнен. Шулай да булалган бит илгә игелеклелек кылу үрнәге. Бу тарихта мәшһүрләрне куйсаң, ул яшәгән хәлгә, урынга, байтагының шалы даны түгел, чыкмас иде бәлки тыны да. Яшәрен һәм мәңге үлмәслеген дәлилләргә мохтаҗмы халык? Шикләнүче булса, кара, тикшер, бер бәгырен, тукайын алып. Апрель, кемнәр көтми ышанулар, гөлләр, яшәрүләр биргән бу айны. Яздан, гаделлектән, киләчәктән мөмкин түгел айыру тукайны. Йөрәгемне тыңлыйлар, тын алдыралар, бирәләр кирәгемне. Тегеләй итеп карыйлар, былай итеп карыйлар, даруын да эшрәләр, уколын да кадыйлар. Көн сайын кардиограмма, көн сайын УЗИ карый. Ә мин тыныч кына ятам, карагыз, ярый. Барысы да әйбәт диләр, барысы да урында. Докторлар белә барсында минем йөрәк турында. Әллә инде чынлап аңлыйлар, әллә инде алдыйлар. Юк, йөрәкнең ник янганын алар белә алмыйлар. Бирсен инде докторларга сабырлык, түзем генә. Ә йөрәкнең ник янганын беләм мин үзем генә. Саҗали Вәршәт. Алар җыйнап аналарны, балаларны кырга кудылар, казыттылар шикыр, ә үзләре читтән көлеп карап тордылар. Аннан соң шикыр кырыена тезделәр дә хәлсез халыкны. Зур борынлы, ямьсез бакыр күзле исерек майор өскә калыкты. Көн яңгырлы иде, берсен-берсе этә-төртә кургаш болытлары елделәр җиргә. Юк, бу көнне мин мәңге онытмам. Үзем күрдем, үз күзләрем белән, үкереп акты ничек елгалар. Балалар күк ничек үкси, яшен түкте, ярсып ана. Үзем күрдем, ничек моңлы кояш болыт аша җиргә сузылып, үксеп үпте үксез балаларын, соңгы кабат кысып суырып. Нәфрәтеннән, йөрәк ачысыннан көзгә урман шашып шаулады. Ишетелде калын бер имәннең авыр сулап җиргә ауганы. Яшь балалар куркып аналары итәгенә елап ябышты.
мылтық тауышы кисті картананың ерегінен шыққан қорғышны. Бір кішкене бала яфрак төсле қолтыранып, тиіліп яшіне, әнисінің итек арасына бүдіре шешілі башын яшіре. Ол сарыла шашқан анасына нәни көңілі сизе көресің. Аталар бит әнием жибер мені, яшір мені, әнием бәгірім келмей үлесім. Ана иеліп, икі қолы білен, көтерді де жерден баласын көкірегіне қысты, һәм мылтыққа қаршы тұтты ерек бәрәсін. Бала кенет аңа ырғытылды, ашы тавыш ізді ерекні, мен яшисім келе, әнием жібер, әнием, жаным, бәгірім керек мен. Қорқма балам, Хәзір бітті. Ем көзіңні, көзің көрмәсін. Төз балам, хәзір авырттырмаста, балаш тірілі жерге көммәсін. Бала емді көзін. Ақ мойнынан қызыл тасма түшті салынып, ауды жерге бірге икі тұрмаш, бір-бірсіне ябышып, сарылып. Көкіреді кенет, жел сызғырды, жер елады қысып тішлерін. Нинди ашы ояш, нинди қайнар, нишләдің син, жерім нишләдің. Әйт син миңа, миллион еллар яшәп, син бақшалы, күллі, шәшәклі, көрдіңмі тек бір қат үзгімріңді, мұндай хурлық, мұндай вәхшәтні, көтер елім хақлық байрағыңны, бұяп жернің қанлы яшіне, өлем болсын нұры, ана қанын, бала қанын ішкен вәхшіге. Шыларының хатларының сөздерінен келіп шыққан өз фикірлерін біле шигырлар язған. Мен қызыма мына қазір шигырге көштім да, әнейім, мен бұл шигырны силәмен, бұл менің возрастқа туры келмейді. Деп вәхшәтні силем деп вәхшәт силәргә болды. Әгер тілесәңіз, шушы язған шигырымны сізге оқып көрсәтәм. Саумы улым, әңкәннән хат сиңа, мин исәнмен әле бүгенгә. Бик күп сәлам, изге теләкләрем сиңа, балаларга, киленгә. Ни хәлдәсең улым, ничә еллар юк авылга синең кайтканың. Әллә онытып та куйдың мине, бик күптәннән килми хатларың. Ә мин көтәм, бір машина узса, қайтты шәт деп шығам егіріп, хат ташушы кірмей, ұзып кете, янған ерегімні іздіріп. Ауылда ол бұл хабарлар yok, жай яңғырға болды кырырақ, қимылдаған болам үй ішінде, сызласа да, я қол, я аяқ. 5 тауық бар бір әтәші білән, үсті 2 кәже бәрәні. Кибетлерде ипи болып тұра, 40 шилек шықты бәрәнге. Тракторист Бөхтәр Алла берді, бір машина утын кетірді. Хиш қаршы келмеді сөзіме, біраз ақша бердім өзіне. Сен қайтырсың деп әзірләндім, йомырқа да жиылды бір шилек. Ұнықларым қайтса, қатығым бар, кептіріп қойдым біраз жер жилек. Бәлки тұрырға да барыр едім, сөз болыр деп қорқам келіннен. Тәубә, юқны әйтіп қойдым, кету юқ ол тұрған жерімнен. Қуат кедімді туған туфрағымнан, айырмасын мені Құдайым, жеңелгіне, ұзақ ауырмеша, өліп кетуімні сұрайым. Мен өлгенше қайтмай қалма біреу, янымда болсынғы күнімде. Атаң білән
рәттән җирлә мине зираттагы кайын төбендә. Ыныкларны улым алып кайтшы, исән чакта күреп калсыннар. Үскәннәрдер инде, гомерләр, я тәүфиклы-гына булсыннар. Әле бер көн шуңа җаным киде, теге эске урам Әхмәди, ауган шидәнемне күтәреште. Сине әйтә, ник кайтмый ул ди? Кайта дигән булдым, нәрсә әйтим? Кайта алмый кеше тик күрдән. Кайтсаң ий түбәсен карар идең, яңгыр суы үтә бер җирдән. Барысында тезеп китеп булмый, зиһен таркау, яшьле күзләрем, нәрсәгәдер томанлы яшь баса, онытамын әйтәсе сүзләрем. Ярар балам, исән сау булыгыз, кодагыйга миннән зур сәлам. Әле кайта алмасаң, язга китәм, тагын бер кат сәлам, хат тәмам. Син бит минем бердән бер күз нурым, таянышым, газиз бәбкәем. Бер Аллаһтан рәхәт тормыш сорап, дуга кылып кала әнкәем.